Язлар килде диеп, бар галәм шатланган мизгелдә, безнең өчен бик кадерле кешебез, яраткан абыебыз Амиров Камил Хусайнович 55 ел элек якты дөньяга туган булган. Бүгенге күркәм бәйрәме белән чын күңелдән котлап, сезнең тапшыру аркылы Түбән Кама шәһәренә иң җылы теләкләребезне юллыйбыз, дип язалар Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан апасы Мәүлегел, тормыш иптәше Ренат, балалары Илдар, Илдус гаиләләре белән. Яңа Кулаткадан апасы Зухра, энесе Рамил гаиләсе белән. Бу тормышта бәхет татып яшәр өчен нәрсә кирәк? Җан тынычлыгы һәм янәшәңдә ышанычлы якыннарың булуыдыр. Аллаһы Тәгаләнең улы рәхмәте белән без тату һәм күп балалы гаиләдә Яңа Кулатка авылында дөньяга аваз салдык. Кичкенәдән үк әти-әни янәшәсендә бер эштән дә баш тартмыйча, хезмәтне яратып башкарырга өйрәндек. Шуңадыр да олыгаеп читкә таралышкач, бер генә дә югалып калмадык. Барыбыз да үз гаиләләрен булдырып яши башладык. Дөрес, язмыш дигәннәре төрлебезне төрле якка сипте. Туган авылыбызда озак еллар төпчек энебез генә яшәде. Ә менә юбилярыбыз турында сөйләп китсәк, алар Татарстан Республикасының Түбән Кама шәһәрен сайладылар. Һәм менә 30 елдан артык инде шушында гомер сөрәләр. Сыкланырлык итеп яшәде дә, яши дә дияргә кирәк якыныбыз. Үз дәүләтенең чын хуҗасы, батыр ир дә, 2 тапкыр яраткан әти һәм 3 тапкыр сөекле бабакай да ул әле. Дөньяның ямен һәм тәмен татып яшәргә мөмкинлеген бар булуына без бик шатланабыз. Һәр ел сайын вакытлары һәм җае чыкса, алар кунакка килеп җитәләр. Безне дә кунакчыл булып, сый тулы табын, ачык күңел һәм шат йөз белән каршылабыз аталар. Әйтергә кирәк, безнең балалар да шушы шәһәргә китеп урнаштылар. Әлбәттә, беренче ярдәм кулы сузучылар кем булсын ул туганнардан башка. Шуңа да тормышыбызда бар булулары, шатлыкларыбызга сөенгәннәре, кайгыларыбызны уртаклашканнары өчен дә мең рәхмәт аларга. Кадерлебез, эшеңдә хөрмәт итергән хезмәткәр, эшкерсез дуста син. Бер сүз белән әйткәндә, яши белеп яшисең бу дөньяда. Рөхсәт ит, бүгенге матур юбилеең белән котларга. Алда да пар канат кагып, бала-оныклар бәхетенә куанып яшә. Алдыңа куйган максатларыңа иреш. Әле дөнья җимертеп, дип дәртләнеп яшәр чорың гына килде. Билгеләреңә карап куан, аларны син лаеклы килеш аласың. Сәлам итеп туган якларыңнан юллым сиңа котлау сүзләре. Шатлык нуры белән янсын иде бу иртәдә энем күзләре. Юбилейлар алар һәр ел килми, шуңадыр да әле кадерле. Рәхмәт сиңа, улы җанлы булдың, бигрәкләр дә кардәш бәгырле. Балаларың эзләреннән атлап, сине үрнәк итеп күрәләр. Оныклар да бабай диеп сөеп, кочагыңа бик еш керәләр. Сагындырдың туганыбыз безне, юллык әле котлау сәламе. Мубарәк һәм гел бәхетле булсын туганымның гомер бәйрәме. Хөрмәтле Камил Хусайнович, матур юбилеегыз мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман төрлесен туры килде күрергә, сагыш капласа аяз күгенне,
Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда.